Конечно же, мы гордимся тем, что мы являемся лучшей школой с однокультурным компонентом Тюменской области. Татар җәмәгать эшлеклеләренә мәктәпнең яңа бинасы буйлап экскурсия ясыйлар. Директор Альфтина Манкаева кунакларга яңа сыйныфларны һәм җиһазларны күрсәтә. Барысы да заман таләпләренә туры китереп эшләнгән. Шул ук вакытта традицияләр дә сакланган. Мәктәп татар этномәдәни компонентлы. Хәзер биредә татар теле һәм әдәбиятын 450 укучы гына түгел, 870 бала өйрәнә алачак. В сегодняшний момент, конечно же, большая просьба и Конгрессу татар Тюменской области в том, чтобы немножко помочь школе обеспечить детей учебниками, именно те, которые вошли в перечень, федеральный перечень учебников, и те, которые на сегодняшний момент работают на школах, где родной язык изучается как неродной язык. Укучылар саны белән бер рәттән стандартлар да үсә. Мәктәп фондындагы уку әсбаплары әкренләп искерәде директор. Биредәге китапханәдә дә нәкъ менә татар телендәге китаплар җитми. На сегодняшний день, конечно, мы постарались обеспечить всех ребят татарской литературой и татарским языком, но вы понимаете о том, что жизнь учебника 5 лет, и, соответственно, пополнять учебный фонд постоянно необходимо, и необходимо пополнять учебный фонд именно современными учебниками. Бөтен дөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиле буларак Ринат Насыров төбәктәге китап җитмәү мәсьәләсен үз өстенә алды. Татарстан һәм Төмән өлкәсе арасындагы килешү вакытында Республика Мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме турында сөйләшүләр барган. Чынлап та менә искиткеч мәктәп бүгенге көнгә искә алсак 20 ел, 30 ел, 40 ел элек безнең кичкенә генә элек булган мәдрәсәдән чыккан укучылар бүгенге көнгә менә шул зур бинага күчтеләр. Чын күңелдән әйтергә кирәк, бик тырыш эшчән кешеләр шиләр. Алар бүгенге татар рухын, татар телен, татар мәдәни эшләрен бер кашында югалтмаска тырышалар. Ялда көннәре алар күрәләр бүгенге көнгә. И без аның аркылы, үзебезнең балалар аркылы күрербез. 30 елда да сакланып кала телебез, үзебезнең гургадәтләребез. Алар бик көчле коллектив. Алар аркылы безнең менә бу иске борынгы татар авылында шундый зур мәктәп булды. Матур мәктәп, мировой уровеньда диргә булу мәктәпне. Мондый мәктәпләр Россия күләмендә дә сирәгрәк. Россия төбәкләрен татар телендәге әдәбият белән тәэмин итү гадәттә бөтен дөнья татар конгрессы җилкәсендә. Нәкъ менә аларның ярдәме белән 5 ел рәттән Төмән өлкәсенә уку әсбаплары һәм матур әдәбият китаплары җибәрелә. Яшь буын оешмасы басмаларны өлкә районнарына тарата. Бөтен дөнья татар конгрессына рәхмәтле булып, яңадан 5нче ел без китерәбез авыл библиотекаларына татар китапларыбызны һәм укучыларга яңадан чыккан китаплар күңелләренә күрерлек һәм балалар өчен дә чыккан яңа китаплар. Аларның арасында инде безнең бөек Габдулла Тукай китаплары һәм Муса Җәлил. Татар авторлары китаплары Ялутыр, Ерков, Төмән, Тубыл, Вагай, Түбән Тауда районнарындагы авылларга таратылачак. Ә бит күп кенә татар салалары китапханәләренә йөрүчеләр күптәннән яңа басмалар битләрен ачмаган. Без шатланып, Төмән өлкәсе буенча ул китапларны җиткерәбез һәм документаль аларны оформлять итеп, саны буенча аларга җиткерергә тырышабыз. Безнең укучылар арабызда татарларыбыз бик шатланып һәм кызыксынып укыйлар. Ул инде дөресеннән дә китапханәләрдә эшләүче безнең библиотекаларның сүзе. Шулай итеп мин шатланам һәм без шулай итеп эшебезне җиткерә алганыбызга, татарларыбызга кичкенә генә булса да үзебезнең булышлыгыбызны җиткерә алганыбызга. Габдулла Тукай, Муса Җәлил китаплары, балалар әдәбияты һәм татар телен өйрәнү өчен әсбаплар барысы 700 данә. Алар Төмән өлкәсендәге укучылар өчен зур бүләк булачак. Эльвира Хөснетдинова, Сафия Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе.